Сәлем дуслар, эфирда түйме тапшыруы һәм біз башлыйбыз. Шаян ТВ-га закламый 6 яшь була бит һәм шул уңайдан без тапшыруыбызга да яңа вәкилләрен, ничек яңа инде, яңа образлардагы вәкилләрне чакырдык һәм әйдәгез алар белән танышабыз. Алар бит Шаян ТВ-ның YouTube каналы йолдызлары Дили белән Нали. Беренчедән Шаян ТВ-ның PR бүлеге хезмәткәре. Икенчедән Дили. Өченчедән пародия остасы, 4-ден стендап-комик һәм 5-ден, бәлки ул 1-дәндер дә ШТК уенчысы, ягъни КВН уенчысы Дилияр Борһанов. Аның белән бүген янәшә шулай ук Шаян ТВ-ның алып баручысы Раян Хәйруллин. Сәлам. Инде икенче командаларга күчәбез. Кызлар командасында һәм шулай ук Шаян ТВ-ның музыкаль редакторы, үзе дә җырчы. Шул ук вакытта Налида, аның икенче шәхесе Наиля Закирова. Һәм шулай ук Шаян ТВ алып баручысы Ясмина Хәбибуллина. Сәлам. Привет! Ой. Менә бит бер кешедә ничә образ яши. Наиля Закирова, Нали һәм Акчарлак. Әйдәгез, дуслар, башлыйк һәм беренче тур. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Монда инде без үзебезнең эшебезне бераз гына җиңеләйттек, төрле рәсемнәр эзләп тормадык. Инде нейро челтәргә әлеге биремне бирдек тә, җырның иштәлеген яздык та, һәм ул безгә әзер рәсем чыгарды. Шул рәсемне хәзер без сезгә дә, тамашачыларга да, катнашучыларга да дип әйтүем инде күрсәтәчәкбез. Игътибар белән экранга карыйбыз һәм төймәгә басып җавап бирәбез. Нинди җыр икән бу? Бию. Ой. Әйдәгез, без бит Шаян ТВ-ның туган көнендә бүген әйме? Шуны билгеләп тә шуңа күрә әзрәк кенә шул юнәлештән уйлап карыйк. Бәлкем бие әле җырыдыр ул, юкмы? Ничек ул? Юкча хәзер. Юк, искә төшереп тормам. Мин сезнең башыгызда җырлар күп икәнен беләм. Юкмы, шул түгелме? Ул түгел. Танцуй пока молодая. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Игътибар итегез аның аяк киеменә. Читекләр җыры. Читекләр җыры. Ничек ул, нинди җыр? Әхшегүле читекләр, аллы гөлле бизәкләр. Менә Ясмина, бишле давай. Син җырлыйсыңмы аны? Юк. Ләкин бу җырны беләсең. Әйе, ул молодец. Афәрин, бу җырны син беләсең һәм бу җырны башкаручы белә. Һәм бөтен дөнья Шаян ТВ карашулар бөтенсе. Әйе. Тиеш, ким дигәндә. Инде дуслар, җавап кабул ителде. Һәм әйдәгез, тыңлап карыйбыз. Читекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар шәләр, кымада чирәкләр. Әхшегүле читекләр, аллы гөлле бизәкләр, Ләйлә бөтен җирдә үзенең тылсымлы читекләре белән биеп йөри әлеге клипта. Һәм инде әлеге җыр сезгә 1 балл китерә. Ничек? Нали командасы дип әйтик инде. Нали командасы булсын инде сезгә. Ярар булсын шулаймы син? Ясмин Али бәлки. Каршы түгелдер, әйме? Ясмин Али булса. Ясмин Али давай. Ясмин Али миңа шул. Ясмин Али сезнең ничек булды инде? Ничек була иде уйлап тор. Дилиян. Дилиян. Менә ничек? Дилиян. Шәбит. Яңгырый Дилиян, Ясмин Али. Дилиян. Әйдәгез безнеке Дилиян булсын. Дилиян булсын. Һәм аңлаганыгызча бу турда барлык җырлар да балачак җыры бәйгесеннән булачак. Алла ярдәм бирсен җегетләр. Әйдәгез, икенче композицияны карап алыйк әле. Атлап бара малай тек. Монда күбәләк бик мөһим. Җәй турында. Күбәләк бар. Монда юл, нидер юл буйлап бара ул. Тигәнәкле су буе. Әйе. Ничек ул? Су буенда тигәнәк, тигәнәктә күбәләк, күбәләкне
ұшынмақшы яңғыр вақ-вақ сибәләр. Сіз бір-біріңізге бек туры Біз келгенсіз. дуэт. Сіз бір-біріңізге бек туры келгенсіз. Әйдеңіздер жауап текшіріп қарайық. Иқтибар тыңлайбыз. Суында тигәнәк, тигәнәктә күбәләк. Күбәләкне ұшынмақшы яңғыр вақ-вақ сибәләр. Вақ-вақ. Суында тигәнәк, тигәнәктә күбәләк. Күбәләкне ұшынмақшы яңғыр вақ-вақ сибәләр. Міне өсі біткеш бұл клипларны қарағай шындай көңілдеріне жылы егір инді алардың. Енді есеп 2-0. Әйдәгіз біздің әфәрин сізге. Әфәрин бізге. Үзлері шоқланалар енді өзлері. Біз қызларға фора береміз. Әйме Раян? Йо, ол фора береміз деген ол керісінше башқа мағынада келер. Бізге фора берелі. Сізге фора Демек, әйдәгіз келесі сұрауны күзет егелі. Әзгіне, әйе. Хотя бүтән жыр булырга мөмкин әйме, ярар әйтеп карыйм әле, аннары аларга ярар булар инде. Казан, Казан, кыл шәрифтән яңгыр азан, туганлашып, яши синең халкың Казан. Шул бугай. Мали, сіз бұл жырларны қойдан шул хәтлі білесіз? Бөтенесе дә менә шул җырларны белсен өчен менә без тырыштык, шундый матур җырлар чыгардык. Шаян табы белән бергә мин Жоқ, сіз бит бик ғырур сүз бит бұл. Біз әйе, без. әлігі жырлар дүния көрсін үшін. Әйе, Татар балалары ұтып алсын үшін. әйе. Бик нык тырыштык. Әйе, менә Шуңа күрә мин һәрбер җырларны беләм һәм алар белән ятам, торам. Гел менә минем баш миемдә ул җырлар. Әдилер, sizde başka вариант яңгыр Bizde бар иде. Әйе, не дейді ол? Тыр-тыр-тыр, тыр-тыр-тыр, трактор бара. Тыр-тыр-тыр, тыр-тыр-тыр, трактор Бу балаша бара. җыр түгел бит дили. Һәм икенче вариант. Паровоз, паровоз, чуф, чуф, паровоз. Поезд ул. Поезд, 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 син кая барасың? Поезд, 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 кая ашыгасың? Менә монда икеләтә, вот әйме? İkisi de turuk келерге мөмкин. Әйе. Әйе. Син қоя барасың, Қазанға барам. Ну, монда бит Кыл Шариф нәрсәгә соң монда Әйе, Кыл Кыл Шариф. Шарифта бар. Бұл яңа станция ачылырга тиеш. Ярар ниндидер җавап. Хәзер әйдәгездер җавап тикшереп карыйбыз. Икегезнеке дә бик матур. Ага. Кыл шәрифтән яңгыр азан, туганлашып, яши синең халкың Казан, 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 яңгыр синең халкың Казан, күңел җырым синең хакта Казан. Ислам Мингазов башкаруында һәм капелла мальчиков аңа кушыла. Менә шундый матур җыр. Демәк, дуслар, әлеге сораулардан соң әлегә исәп 3-0. Киләсе бирем экранда игътибар карыйбыз. Монсы инде бик җиңел. Ярар мин бирәм мөмкинлек бу җырны белергә. Мөмкинлек. Мөмкинлек бирәсез. Без бит бүген яңа сүзләр тудырабыз. Менә Ясмина Алейма. Мөмкинлек. Мөмкинлек ул менә төймәдә менә кешегә җавап бирергә бирүем мөмкинлек. Ул мөмкинлек ул көннең мемы. Әйе, мөмкинлек, әйе. Мөмкинлек сүзе инде. Менә Ярар, хәзер җырны басам алайса. сез юк, туктагыз, сез бер-берегезгә карап утырасыз. Сезгә экранга карарга кирәк. Мин аны аңладым ди җиркән. Без бирәбез мөмкинлек. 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 Мөмкинлек белән кулланабызмы? Әйдә бас. Безгә андый мөмкинлекләр кирәк түгел. Опа! Әйдәгез. Менә хәзер җавап бирергә бит кирәк. Рәхмәт мөмкинлек өчен. Бу безнең песиме ултыра чыпчыклар. Композитор чыпчыклардыр бу миңа калса. Композитор чыпчыклар җыры. Аха. Син дә шулай уйлыйдың. Сез дә шулай уйлыйдыгызмы? Бу мөһим түгел инде без җегетләрдән. Песи җыры чыпчыклар турында. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Яңгырны яңгырата шушы чыпчыклар җыры, песи астын койрык булгый ул хорның дирижеры. Урамнарны яңгырата шушы чыпчыклар җыры, песи астын койрык булгый ул хорның дирижеры. Афәрин, эшкә бер, егетләр. Эшкә бер, бик зур рәхмәт мөмкинлек өчен. Мөмкинлекләр өчен. Исән булыгыз, тагын матур-матур җырлар белегез.
Тағы мотор жырлар дегеннен 5-ші жырға иқтибар етек әлі. О, мында көп жырлар екен. Бұл жыры. Туған күнді дүнияны Қойын бүтін жырларын білесің? Туған күн бізге шатлық кетіріп, Туған күнді дүниеге түріне, туған күн бет елға шу бергіне. Ясмина, міне ұзақламай. Сен мені алмаштырсың. Наиле апаң башы аяғы білән Дилинали проектынан шумғаш, ол енді өзінің Наиле Закирова екенін ұнытқаш. Тәғайын міне шул уйдырма яшіл фонда яши башлағаш. Сен енді бізге келдірсің Шаян ТВ-ға музыкалы редактор вазифасына. Неше сен туры келесің? Раян, сен де пиар отделға кіріп шығырсың, ема? Молодец кішілерге Біздің де қызметкер бар. Әйе. Пиар отделда ішлейшік. Демек, достар, айдайық дұрыс жауабына тыңлап қарайық. Туған күнді дүния нұрға көміле, туған күн бізге шатлық кетіріп, туған күнді мейрам жөнді түріле, туған күн бет елға шу бергіне. Әлігі тур ақырында исәп 4-1 һәм біз 2-ші турға күшәбіз. Хәзір енді біздің командаларымызға арттан алға әйләндірілген жырларны тыңларға керек болашақ һәм оларның әйләндірілмәгән вариантларын, оригиналларын көймәгә басып әйтергә тиеш булалар. Сезгә бір әзрәк кенә җиңел әйткеч бирәбез инде, җибеше, подсказка, мөмкинлек бирәбез. Һәм бу мөмкинлек булайрак бүтән җырлар да ниндидер үсемлекләр белән бәйле. Сез бит дөньяны өйрәтәсез балаларга төрле үсемлекләр сезнең әнә Kulak yanınızda da Үсімліклер ол жерден шыққан чешеклер. Сулар. Маяқтан үсімлек маяқ болса. Демек, бірінші сұрау, айдағыз, әйлендірілді. Әйе? Ромашкалар нәрседір шешеклері ол. Мен башымда нетіп барайды менде, реверс ясап. Ромашкалар нендейдір шешеклері ол. Сүйю шешегі ол. Әйе, міне шылайды сүйю. Ромашкалар сүйю шешегі ол. Міне шындай біздің жауап. Әйбет. Кім жырлайды? Кім жырлайды? Гүзәл Оразова? Гүзәл Оразова. Демек, жауап қабыл етілді. Операторның подсказкасы білем. Тұтағыз, біз бейді әлі дұрыс жауап не Дұрыс ішмәді. енді ол дұрыс. Әйдәгіз дұрыс жауап не іштәбіз қазір? Тағымызда тұрғышымыз. Ромашкалар, үміт шешегі. Үміт екен, үміт. Бәхет үләшә минем көйбек мәхәббәт үшін. Соңғы тажға қадар көрәшә. Исәп бірген олі жігітлер. Біз бұлдырамыз. Әфәлин. Бұлдырамыз. Әфәлин. Яңа сөз, Әфәлин. Раны әйте білмеген. Әфәлин командасы. Әфәлин командалары. Әзір болсағыз, икенші берем. Бұл Хамзан Темірғалиева. Қызғанышқа қаршы мен жырларын білмеймін, сол Ғалиге бару әлігінен білемін. Бұл жыр әлбәтті әр тұтыр кішісіне таныш біріншіден. Міне, ләкин Хамдіне апаның бәлкі башқаруында түгілдір, дә? Халық жыр ма? Әйе, халық жыр әлбәтті. Міне... Талы бірісі, талы бірісі, талы бірісі, талларда. Тал бірісі, тал бірісі, тал бірісі, талларда. Мен ғұммен сікірс. Жымға жыры. Жымға жыры. Жымға жыры. Әйе. Демек, алайса айдағыз дұрыс жауабына таңлайық. Сүйген ярым айғарда, Сандуғаш етіп сайра сүйген ярым айғарда.
Әфәрин исәп бірге бір әліге тұрда. Һәм енді біздің соңғы хәл еткіш бір жырыбыз бар. Шунда енді қойсыдыр команда алғарақ шығашақ. Тыңлайбыз. Не дейдер түркім жырлай мана? Түркім жырлай. Бәлкім Зүлейлә түркімедір? Зүлейләнің бір 30 давамшылары, 30 жылға яшірәклері. Әлігерді әлікігі вариантын қойған болсақ, бәлке жеңірек болған болар сізге білерге де. Міне біз анда сөз ешіттік бет, әрге бишәл. Әйді аны, мынау соңына, лә, әрге бишәл, лә ши бірге. Лә ши бір, лә шири, лә шири, лә лә лә. Біз шылай тұрды. Алай болып шықмайсың ол. Міне жей кініп ше тұрған бір тәмінлей бір. Жилек. Жилек тұрыны жырлар. Құмбағыш, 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 құмбағыш. Йо, башқасы бар аны. Қорама сен күн бағыш. Шол түгіл. Қорама сен күн бағышқа, салма башыңы сағышқа деген жыр бар. Ғабдел Фәсахим репертуарында. Жейдім, жилек, Бүрлігенлері білән, біз яшейбіз туғанлардың шума. Бір дегенлері білән. Біздің Сізден енді вариант. Бірліген сен бит менің біргенім. Бүрлігенім, сен бит менің біргенім. Бізде екі вариант бар, айдағыз дұрыс жауапны шық бар. Бірліген бұла шайны. Олар кнопкаға басмадылар. Қара, тоқтағыз. Біздің протест бар. Әйтәлі? Аларға бал болмай, алар кнопкаға басмадылар. Біз ең башында бастық бейт. Yok mu? Сіз дұрыс айтасыз, Раян. Раян дұрыс айтыр. Ярар, біз Біз басмадық. сіздің апелляцияғызны еске алабыз. Һәм шуңа күрә ikigizге де бір бал береміз. Сіздің командаңызға да, сіздің командаңызға да. Әлгі турда исәп 2-2 һәм біздің соңғы 3-ші тур қала. Соңғы тур кем турында жырлайым деп атала. Бұл турны енді сіз бик яратасыз, менен айырмалы боларақ. Чөнки миңа жырларға туры килә. Енді кем турында жырламыйбыз шул бүген. Нәрсә турында жырлыйбыз. Нәрсә турында диюбез, енді ул безнең тапшырулар турында. Шаян ТВ телеканалында бик күп эштәлекле, матур балалар өчен тапшырулар бар. Менә шундыйларның берничәсе турында без шигырь яздык. Һәм ул шигырьне әзрәк кенә шунда кешебездән килгәнчә музыкага, җырга яткырырга тырышырбыз. Ничек килеп чыкканны инде сез үзегез бәяләрсез, инде сез нинди тапшырулар турында җырлаганны белергә тырышырсыз, яме? Йо, әйдәгез. Әйдәгез, бик шәп тапшыру турында. Миләш, шырдый, бырдый, жыйын тузга язмаган, кирде, лиде, шыкты, лида, кимдер шулай атаган, тапшыруны карый алсаң, бераз мәгънә бар бугай. Килде китте шоу. Мында инде сүз әйтеп тә булмый, чөнки бу дөрес җавап. Килде китте шоу. Әйе. Ну, мында җырлап бетерергә генә була. Гафет, сиңа килешер бугай. Әйе. Килешеп ярыймсың? Күбрәк түбәтәгә аша. Шундый зур. Ул бит никахлар алып бара. Икенче бирем, игътибар, тыңлыйбыз. Икенче тапшыруны белергә тырышабыз. Яқты утлар күзгә бәрә, тапшыру башланганда, әгәр эфирда күренсә, бармыйм мин ашларга да. Бик кыйммәтле тапшыру һәркем өчен шаянда. Мондый Сейлен. Сезнең җавап кабул ителде һәм бу дөрес җавап. Әйе, дөрес җавап. Өченче бирем, игътибар, тыңлыйбыз. Бала җырлар ярата, әйдә әни кабатла, бу нәрсәне аңлата, аю нәрсә ярата, агачлар нинди төстә. Мин бастым. Әйе. Бу музыка, әйме? Әйе.
Безне бутарга маташалар ахры. Безне бутыйлар. Монда чөнки музыка шаян соннар җырынан әйме. Сөйләү шу дилинали безнең тапшыруга ошаган. Әйме без бит анда өйрәнәбез. Без үзебезнең вариантларны. Юк, Сездәке бергәләп өйрәник. Юк, минеке дилинали. Яраш. Әйдәгез тыңлап карыйк. Әйдәгез башыннан. Бала җырлар ярата, әйдә әни кабатла, бу нәрсәне аңлата, аю нәрсә ярата, агачлар нинди төстә, җырласаң кала истә, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Шаян саннар. Музыка чөнки шуныкы. Алар ничәнче вариант әйтә? Алар шулай туктаусыз төймәгә басып монда берничә вариант әйтәчәкләр. Һәм мине җырлаталар әле күпме. Бездә протест. Раян, протест. Не? Мин татарча сөйләшәм. Уйнайбыз да көләбез, җырлый үсәбез. Ау, Сүндей җыр? мин татарча сөйләшәм. Әйе. Сездә? Бездә күп монда бөтен Мин проектларда татарча өйрәнәм, сөйләшәм түгел. Мин татарча өйрәнәм, туры килә. Шаян алифба, шаян төсләр, шаян санлар. Домисолька түгел, та нәрсә. Ничек шулпан апалар ясылар серия апа белән? Мин исеме... Бу домисолька булырга мөмкин. Юк, не домисолька. Домисолька белән янында чыга торган тапшыру. Җавапта. Әйе, менә. Исемен оныттым. Димәк, Инде утыр шулай исеме. Бергә менә 0505 хәзер. җиңел булмады бу хәзер. 0505 димә. Безнеке име. Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын инде, гүләтти, икегезгә дә берәр бал бирәбез. Чөнки мин әйтеп бирдем, син сүзен әйттең нин. Мин Кая әйтеп бирде, бу әйтеп бирде. Мин сиңа подводка ясадым. Тегеләр төшерә бит инде, булай да төшерә. Ну теге исемен уныттым. Каямы да сиңа мөмкинлек тә бирмәде. Без үзебез җавап таптык диме? Әзер булсагыз, 4нче бирем. Шаян ТВ һәр балага канатлар куючы ул. Һәр балада генийлыкны һичшиксез тоючы ул. Безнең халкыбыз мирасын сакларга тырыша ул. Бу эшендә үзе белән үзе үк ярыша ул. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү эшләре комиссиясе ярдәме белән әйе моны син беләсең һәм мин беләм. Нәрсә? Нәрсә? Татар сүзе тапшыру булырга мөмкин. Соңгы мөмкинлек бирегез әле, соңгы мөмкинлек. Бу безнең тамчы шоу. Бу яраткан шигырь. Аллага шөкер. Дөрес җавап. Яраткан шигырь булды, яраткан шигырь. Әйдәгез, эшләп карыйк. Соңгы бирем. Карамында, шул вакытта сөйләгәнне тыңла. Сез үскәндә бу урамнар киңрәк иде. Хәзер көннәр никтер тизрәк үтә инде. Башлаганда карта буйлап чабып йөрү. Шәһәрләрнең син белмәгән җирен күрү. Рәхмәт сезгә тапшыруда сыйфат өчен. Моны инде укып бетерергә кирәктер, чөнки аңламыйча дөрес җавап яңгырayacak хәзер. Раян миңа әйтә бу Рәхмәт сезгә тапшыруда сыйфат өчен. Беләбез бит жәлләмиләр вакыт, кешен, исеме бар, транспорты юк. Шунсы кызык. Бу сорауга җавап бирче Азат кызы. Без тоже белдек. Әйтегез. Әйе. Ну. Сез бит бастыгыз. Маршрутка. Молодец. Инде дуслар, рәхмәт, дилик, рәхмәт. Кире кайтарам. Инде гомуми исәпкә килгәндә 9-га 6 исәбе белән җиңделәр әлбәттә инде безнең Малик. Ясмин Али командасы. Һәм без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Һәм сезне әлеге проект белән шулай котлыйбыз. Һәм инде әлеге проектка biz зур уңышлар телибез. Һәм зур өметләр баглыйбыз. Чөнки инде балалар сезне баштан ук бик ярата башлады. Чөнки башта ук сезнең бик матур
шәчләрегез бар. Инде дуслар, сез дә менә җырлы музыкаль тапшыруларны карагыз һәм үзегез дә шундый моңлы, көйле, музыкаль булып үсеп җитегез. Әлегә сезнең белән сау булашып торабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Сау булыгыз.